Урал Батыр Кубайырын яттан һөйләүсе мәктәп укучыларының республика конкурсы Баймак ягында үтте. Был бәйгене хөрмәтләп, Баймак халкы сәсән тирмәләре корды. Ямлы Ирәндек таулары, гүзәл Талкаф күле, күренекле сәсәндәрнең якташлары, авылдашлары һәм тугандары яшь кубайырчыларның 15нче йыйынын сәламләне. Кунаксыл Баймак халкы Талкаф күле янында корган сәсән тирмәләре. Иске Сибай авылынан Сибай сәсән, икенче Иткылдан Хәмид сәсән Әл-Мөхәммәтов, Шәһәргазы Габдиев, Үрги Идристән Габид сәсән Аргынбаев, Әбделкәрим авылынан Хәбибулла Габитов тирмәләре. Данлыклы Сибай йырын кем белмәй. Ераусы кантонда булган Шәяхмәт Сибаев 19нчы буатта яшәгән. Бер 1821 елда Сибай авылында дөньяга килгән һәм бик яхшы итеп авыл мәдрәсәһендә укыган. Яхшы укыганы өчен уны 17 яшендә казак хезмәтенә ялеп итәләр һәм Кызыл станицаһына башлангыч гарнизон мәктәбенә эш кагыдары менән шөгыльләнүчеләр Бисер төркеменә укырга җибәрелә. 2 ел шунда укыгандан соң 1840 елда ул Сибай авылына кире кайта һәм 12нче йорт старшина Бисере булып хезмәт юлын башлай. Баймак районының Иске Сибай авылында яшәгән тукымдары Сибай сәсән тирмәһендә уның шәҗәрәһен һөйләне, йырларын йырланы. Biz Әбделкәрим авылы, бик борынгы авыл, Туңгәвер ыруынан, Хакмар буенда, Ямлы Хакмар буенда урынлашкан. Тарих тәгәрмәсе астында онталып, исеме тыелган Хәбибулла Габитов Баймак районының Әбделкәрим авылында туган. Хәбибулла Габитовтың Баймак районында яшәгән нәселдәшләре уның якты истәлегенә Хәбибулла Габитов тирмәһен корды. عليكم وعليكم السلام السلام عليكم وعليكم السلام حرمتكم أكثر هرجعكم جودكم سلام بقول لنا الله بيرم يسسن البيجه بقول لنا الله بيرم يسسن البيجه ورا البطر لا يشد ورا البطر لا يشد Хәбибулла Габитов башкорт театрының тәүге драматургларының береһе. Мәскәү сәхнәләрендә зур уңыш менән куелган Анникай менән Юлдыкай спектакленең авторы. Башкортстан дәүләтен төзү өчен көрәшче юлбашчыларның аркадашы, билдәле дәүләт эшмәкәре була. Хәбибулла Габитов 20нче буат башында безнең башкорт халкының күренекле дәүләт эшмәкәре, шагыйрь, драматург, язучы, шулай ук фольклорчы Зәки Вәлиди, Магазов, шулай ук Идилбаевтардан бергә башкорт хөкүмәтен, башкортымды күтәрәм дип йөргән күренекле шәхесләрнең береһе. Репрессия вакытында 39нчы елда кулга алына һәм Сибирдә Магадан калаһында үлтерелә инде. Һәм уның 2 улы була. 2 улы Азамат һәм Салават улы, ләкин улары исән түгел, яшь чакларында ук мәрхүм булып калалар. Һәм уның кызы Ләлә ул Караганда калаһында күсә, шунда белем ала һәм ул тормышка чыгып, Сәйиткали исемле егетне була безгә. Улар менән үзләренең язмышларын бәйләп, адактан уларның да баллары була.
ул мына атаһы турында китап сыгарырга ынтылуу турында бик күп мәкаләләр, материалдар алып киттинде. Авыл халкынан шундай күренекле өлкән буын вәкилләреннән һорашып. Урал Батыр Кобайырын һөйләп яздырган Хәмит Сәсән менән Габит Сәсән бөтә республика бәйгеһенә йыелган балаларга айырыуса якын. Кайдан килдегез безгә төшмәйсә диңгезгә, кадерле кунак безгә ни хөрмәт итик безгә. Сәлам кабул итегез, Габит Сәсән тирмәһендә кунак булып китегез. Истәбие безнең матур көйҙәргә, Урал Батыр байрамдары мәңге халык хәтерендә. Урал Батыр байрамдары мәңге халык хәтерендә. Шундай безгәләр, кайда көрләр, ягъдан каван дишаган гәле отырмайлар. Һәр тирмәлә ошо якта туган, әмма бөтә башкорт иленә хезмәт иткән мәшһүр сәсәндәрнең тормышы, иҗады турында һөйләнде. Сәсәндәрнең тукымдары, иәндәре һәм якташлары менән осрашу бик кызыклы булды. Габит Сәсән Арғынбаев 1956 елда Баймак районы Түбәнге Идрис авылында туган. Габит Сәсәндең олатаһы Арғынбай ул хәзерге Яңы Субхангол авылынан Түбәнге Идрис авылына күсеп килгән булган. Арғынбайдың Абделманап дигән улынан Әхмәт Гали, минең олатаһым Миханур, уның бәләкәй улы Салаваттан мин айратмын. Арғынбайдың 5нче бала булып туган Бикмөхәммәттең улы Габит була. Габиттең улы Ишимғожа, Ишимғожаның Әбәйттең улы Таһир Шәрифулла, Таһирдан Илдар, Шәрифулладан Альберт хәзерге мәлдә барлар. Шуны кавандыр Габит Сәсәндең хәзерге заманда тормышын нәселен дәвам итүчеләр бар әле. Габит Сәсәндең нәселдәшләре уның шәҗәрәһен һөйләй, үткер һәм сая холкына хас әсәрләрен башкара. Сәсәндең тыңгыһыз һәм катмарлы тормышы бүгенге Арғынбаевтарда ла асык сагыла. Габит Сәсән алдыңғы курайчы, шәп курайчылардан булган бит. Ул бөтен Оренбургда, Казакстанда төрт урында йөргән. Шул вакытта ул курайчылардан бөтен көйдө утып алган, хөддәрде. Шул вакытта Урал Батыр эпосын алганын. Оренбургдагы нәйләрдә аптырап, уны төрдүсә кыландырып, һөйләндереп, нитеп карагандар. Бар ул үзенсә эштәгән, белгән бөтен бәре. Робит Шөт yollar, ağır yıllar buldu, şöt yolu ölüp kalkan ol. Tuğan girişte uzun tokumu biz, Petevizlere. Arğınbayev, Manapov, Ulla Lamov, Bakarbanov, şular biz, Sultanov, biz bizden şu ödeyli tokumlar olar. Габит Сәсән Арғынбаевтан Мөхәммәтшә Бурангулов бик күп кобайырдар ятып алган. Һәм был бөек сәснәнең исеме һәр башкорт өчен кадерле. Башкорт халык иҗадының йөзек кашы һәм горурлыгы булган Урал Батыр Кобайырын һөйләп яздырган Хәмит Сәсән Әл-Мөхәммәтовтың иәндәре һәм авылдашлары Хәмит Сәсән тирмәһен корды. Картатайым Хәмит Сәсән халык ышанысын аклаган. Шуга күрә 2 тапкыр мировой судья булып һайланган. Яхшылыкта, насарлыкта халык күңелендә хаклана. Хәмит Сәсән олы шәхес булып, халык хәтерендә хаклана. Хәмит Сәсән элек һунар яраткан бит һунарларда йөргән. Шуга безгә лә калгандыр инде шуның. Талкас буеннан Ирандык, Зилайыр, Бөрҗән, Әбиәлил, Гарантсан, Охотничий угоди безнеке. Biz şunda özümüz tablişkalar katıp sıkkanbız şunda tutarşılgan şol yerde özümüz ahirenet etəbіз. Bizden kim hunar itirgətələ bizden yerde biz putevkalar berəbіз. Сәсәндең иәнсәре Сәлимә Килдияр кызы хәстәрләвендә үз Сәсән бергә таш куйган йөрдәр кәртәләүле, кобайыр, аяттар укыла торган урын буларак билдәле. Эргәләге авылдардан киләләр дә шул тау башына, шул хәзерге вакытта такта таш торган җиргә менеп аят багышлай торганнар. Ошо самавыр белән сәйистек картатайың белән дип анау тыш тултырган җир самавырды күрһәттеләр инде, шул самавыр хакланып йөри инде. Шуннан балай мен уйлайм шул сәсәнлек күсәгилешлек бардыр. Минем бер туган агайым Алтынкожа тоже шигырьләр язды.
Мотор итеп сәсән бейеусе булды. Өлкән агайым, Әбүзәр агайым мәрхүм һугыштан кайтып үскән ел яшәп алды. Ул да шулай шигырьләр язды, такмактар әйтте. Шу барыбер кан белән күсәлер ул дип уйлыйм. Сәсәндәр һәм Кобаерлар төбәге булган Баймак яктарында махсус дәүләт программаһы эшләһә. Был рухи хазиналар матди яктан да яклау тапһа. Башкортстан гына түгел, бөтә төрки дөнья, Рәсәй мәдәнияте өчен отошлы күренеш булыр ине. Эй, замана, үзгәрәһең һаманда. Союз, партия, оешма, исемдәр күп боекма. Вәгъдәләр төрле, аш атала исерә. Халык инде нейдер күрмәй, барыһын да кисерә. Эштәр эзләп кенә инде, унда ташлана халык, бында ташлана халык, була күрмәһен айык. Көньяк халкы безгә килеп, йылы урындар тапты. Башкортлар урынын биреп, үзләре Себер касты. Хәмит Сәсән, Юлай, Салават рухтарына таптар төшермәһәксе, үз йөребезгә үзебез хуҗа булып, үз нигезләребездә гомер итәксе. Барам-барамдан, кеше мазары килмәгән, килә баяк басмаган, ул тирәдә карайыр барлаган, һичкем белмәгән, дүрт ягын диңгез ураткан, унда булган тип баран, Ямбирдә тигән карт менән Ямбикә тигән карсык. Кайда барһауларга, ул урында юласык, был карт менән был карсык, кайда бында килүен, атта сәйер һава, кайда торып калуын, үзләре лә оныткан ти, тора бара был ике улы булган ти, шулган булган Аллаһы, Урал булган кесеһе.